Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Бүләк өчен Казанда дәвам итүче халыкара киләчәк уеннарында берсеннән-берсе кызыклырак ярышлар дәвам итә. Күмәкләшеп тотынгач, Саба районы волонтерлары махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен маскировка шелтәрләре үрү белән мәшгуль. Иҗат канатландыра Казанның Апуш Татар балалар театр студиясе чираттагы спектаклен тәкъдим итте. Казанда киләчәк уеннары дәвам итә. Масштаблы киберспорт ярышлары узган атнада башланды. 3 мартка кадәр катнашучылар үзләрен виртуаль рәвештә һәм чын спорт мәйданчыкларында сыный. Бу көннәрдә мавыктыргыч хоккей, футбол уеннары, танклар сугышуын күзәтергә мөмкин. Бүген исә лазертаг, бию, фиджитал футбол буенча ярышлар узуы көтелә. Иң мавыктыргыч тамашаларның берсе роботлар ярышы. Әлеге уеннар Казан циркында уза. Шулай ук бүген танклар дөньясында суперфиналистлар исемнәре билгеле була. Казан Экспода киләчәк шәһәре ачылды. Шул уңайдан бүген кунаклар һәм шәһәр халкы бирегә чакырыла. Биредә югары технологияле күргәзмә урнаштырылган. Киләчәк уеннары белән якыннанрак танышырга, кайбер спорт төрләрендә үзеңне сынап карарга мөмкин. Моның өчен уеннарның демо-версиясе әзерләнгән. Мәйданга керү ирекле, Казан Экспога электричкада яки махсус автобусларда барып җитәргә мөмкин. Алар Җиңү проспекты метросыннан иртәнге 9 яртыдан кичке 7-гә кадәр йөри. Бүгенге көндә Татарстан социаль фонды хәрби хезмәткәрләрнең килеп туган проблемаларын хәл итү буенча актив эш алып бара. Ватан сагында торучыларның, хәрби хезмәткәрләрнең балаларына айлык пособие каралган. Шулай ук түләүләр мобилизацияләнгәннәрнең балаларына да бирелә. Ярдәм баланың туган көненнән алып 3 яшькә кадәр билгеләнә. Акчаны ватан сагында торучы ирләрнең йөкле тормыш иптәшләре дә алырга мөмкин. Моннан тыш, махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләре бердәм пособие алуга гариза бирә ала. Ир яисә хатынның керемнәре түләү билгеләнгәндә исәпкә алынмый. Бу көннәрдә Саба районының волонтерлар төркемнәре махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен маскировка шелтәрләре үрү белән мәшгуль. Якын арада чираттагы гуманитар ярдәм белән аларны да өлгертеп узатырга кирәк. Бу шактый күләмле эш. Шелтәр үргәндә кемнең дә ярдәме артык түгел диләр Шәмәрдән авылыннан активист ханымнар. Алдагы язмабыз Саба районыннан. Шулай күмәк җыелганда сөйләшер сүзләре ут эчендәге балалары ирләре турында. Хәрби операциядә булганнарга ярдәмнең кайсы да артык түгел. Соңгы вакытта солдатларның үзләреннән маскировка шелтәрләре кирәклеге хакында үтенеч килгән. Хәзер менә бик күп килә запрос маскировочный сетьга дип инде. Безнең Шәмәрдән зур бит инде, шуңар бездә кушылып караган. Гүзәл ханым Шәмәрдән лицейында башлангыч сыйныф укытучысы. 2 бала әнисенең үз иредә махсус хәрби операциядә катнаша. Элемтәдә торалар. Ул бер шалтыратуында үзләренә маскировка шелтәренең бүгенге көндә бик кирәкле саклану чарасы булу турында әйтә. Менә шу сетканы ясаганда инде һәрбер нене бәйләгәндә сеткага үзебезнең теләкләрне әйтеп беләбез. Исән-сау балаларыбыз кайтсыннар. Рәмзия ханымның улы Чаллы шәһәренә мобилизацияләнә. Быелның гыйнвар башында хәрби отпускыга кайтып китә. Солдат анасының күңеле баласы өчен ут ятып тора. Шуңа ул бирегә килеп үз эшләре белән аралашып, җанына тынычлык ала. Гомумән Шәмәрдән җирлегеннән 50-дән артык ир-егет бүгенге көндә хәрби операциядә катнаша. Менә мәсәлән безнең көнгә 2 сәгать куелган. Сәгать 3-кә киләбез инде, сәгать 6-га, сәгать 3-кә килә безнең олы апалар. Без кич белән җыелышып инде яшьләр белән заготовка әзерлибез һәм сетьларны үрәбез инде. Һәрбер ятмә кемнеңдер гомерен саклап калу һәм дошманнан яшерү мөмкинлеге. Чираттагы гуманитар ярдәм районнан Херсон якларына февраль аеның соңгы көннәренә планлаштырыла. Динә Нәшмәдинова, Райла Галявина, Ирик Султанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Яшел үзәндә үз халкын данлаган татарлар төбәк-ара фәнни-гамәли конференциясе узды. Иҗади һәм фәнни чарадан Мөршидә Җихан репортажы. Туфан Миңнуллинның бар канат китабы. Яшел үзән шәһәренең 3-нче гимназиясендә күренекле татарлар музее эшли. Нәкъ шушы музей тәэсирендә оештырыла башлаган да инде әлеге конференция.
Она создавалась годами. Тарихи мәктәбебездәге әлеге музей үзебезнең төбәктән чыккан күренекле татарларга багышлануы белән аерыла. Шулай ук биредә кызыклы шәхесләр белән очрашу клубы эшли. Ул аралашу дип атала. Бүгенге конференцияда 9 ел элек шушы музейдан башланган иде. Мин татар дип горурланып әйтерлек шәхесләр тәрбияләүегезне телим. Конференцияда катнашучылар күренекле татарлар тормышын, аларның иҗатын, мирасын тирәнтен өйрәнеп, фәнни чыгышлар әзерләгән. Шулай ук иҗади өлешүдә бик нәтиҗәле узды. Стоит моя деревня на горке не крутой, родник с водой студеный, а там подать рукой. Мин сөйләдем шигырь Равил Сайфуддиновның «Яңгырсыз болыт». Мин килдем 4-нче мәктәптән. Үз төбәгендә үскән шәхесләр аша укучыларда ватанпәрвәрлек хисе тәрбияләү иң үтемлесе ди балаларны әзерләүче укытучылар. Рәшит абый Сабиров ул бик беләсегез килсә, куанадыр бәши халкы, артистан хәбәр килсә. Фәнни-гамәли чараның елдан-ел географиясе дә киңәя дип белдерде даими жюри әгъзасы, үзе дә гомер буе укытучы булып эшләгән Мәдинә Әдиятуллина. Бу конференцияда 12 секция эшләде. Балаларда туган якка карата мәхәббәт тәрбияләү күздә тотылган, шигырьне сәнгать итеп сөйләү күнекмәләрен алганнар балалар. Балалар горурланып үзләре иҗат иткәнендә, дәваниләре язып биргән шигырьләрендә сөйләде. Дәванем кебек минем уңган буласым, килә һәр нәрсәне ялт иттереп пешкә эшләшем килә. Гимназиядә күп мәдәниятле белем бирү өстенлекле юнәлеш. 3-нче гимназия беренчедән бик ныклы белемнәр бирә. Татар баласына да, рус баласына да, башка милләт балаларына да бер тигез карап, аларның мөмкинлекләрен үстерү өчен алар бик зур эш гамәлләр кылалар. Фәнни-гамәли конференцияне оештыруда гимназиядән тыш җирле мәгариф идарәсе һәм Россиядә ЮНЕСКО мәктәпләре шелтәре оешмасы катнашты. Уңышлы чыгыш ясаучыларның барысына да төрле дәрәҗәдәге дипломнар тапшырылды. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Казанның Апош татар балалар театр студиясе чираттагы спектаклен тәкъдим итте. Яңа премьера Мәкәрҗәдә театр дип атала. Ул Илтүзәр Мөхәммәтгалиевның татар пьесалар мотивлары буенча эшләнгән. Казан сәүдәгәрләре байлар пароходка утырып Мәкәрҗә ярминкәсенә җыела. Шул ук вакытта ярминкәгә Казаннан сәйер труппасы артистлары да килеп төшә. Татар байлары аларга ияреп килгән асраулар театрның нәрсә икәнен үз күзләре белән күрәселәре килә. Спектакльдә яшь актерлар нәрсә ул театр дигән сорауга җавап эзли. Мин монда яңа дусларны таптым. Мин Апош студиясын бик яратам. Мин асрау ролен башкарам һәм сыйшыклы. Уйныйбыз да, монда бийбез дә, җырлыйбыз да. Яшь артистларны премьерага студия остазлары, актерлык осталыгы һәм сәхнә теле педагоглары Зөлфия Вәлиева белән Миләүшә Шайхетдинова, педагог-хореограф Сергей Александров, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Ландыш Фәттахова әзерләгән. Бу спектакль 4 әсәрдән җыелган өр-яңа әсәр. Аны Илтүзәр Мөхәммәтгалиев җыйды. Без бу спектакль белән, шушы эшебез белән нәни апушларыбызны, шушы матур нәни артистларыбызны татар театрының нигезен өйрәтмәкче идек. Ничек чәч үрергә кирәк, чабатаны ничек бәйлиләр, ал япкычны ничек кияләр, шигүләре нинди формада, яулыкларны ничек киеп йөрергә кирәк. Без менә буларның барысында кызларга, егетләргә бөтенесендә өйрәттек. Безнең балаларга театрга мәхәббәт уяту иде. Театрның нинди субстанция икәнен өйрәнү иде. Нинди могҗиза көч ул. Балалар белән бергә аны өйрәнәбез, карыйбыз һәм үзебезнең олы беренче артистларыбызга, сәйер труппасына, драматургларыбызга үзебезнең бу спектакль белән рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Ләлә Зайнуллина, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Бүгенгә шулар иде. Без яңалыклар иҗат төркеме сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.